Йомшак аю балаларның яраткан уенчыкларының берсе. Аның килеп чыгышы Америка президенты Теодор Рузвельт белән бәйле. Рузвельт бик оста аучы була. Бер көне ауда ул кичкенә аю баласын тота. Ләкин аны мылтыктан атарга кызгана һәм нәни җәнлекне иреккә җибәрә. Икенче көнне Вашингтон Пост газетасында бу вакыйганы тасвирлаган карикатура басыла. Бу карикатураны уенчыклар кибете хуҗасы Морис Мичтем күреп ала. Хатыны Роуз аның буенча уенчык аю баласы тегә һәм аны Теддис бәя, ягъни Теодорның Теддиның аю дип атый. Тиз арада йомшак аю бөтен Америкага тарала. Аны төрле җирдә күпләп тегә башлыйлар. Йомшак аю әкият һәм мультфильм герое да әле ул. 1926 елда Алан Миллен аю баласы һәм аның дуслары турында бик кызыклы әкият яза. Әсәрнең төп геройларына ул улы Кристофер Робин һәм аның яраткан уенчык аюы Винни Пух исемен бирә. Бу әкият буенча төшерелгән мультфильмны бөтен дөнья балалары әле дә яратып карый. Ә менә 1980 һәм 2014 елларда йомшак аю Россиядә үткәрелгән Олимпия уеннарының чөп-чын символына әверелә. Ә синең йомшак аюың бармы?